20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Яшыл Өзендегі бақшашылық шirketinde 200'den артық йорт сүтілу қорқынышы алдында. Дачниклар ризат бүгілер бірсе де. Бақшашыларыны кім яқлар? Тулырақ Айза Шаймарданов. Вәгъдә ителгәнне 3 ел көткәннәр тагын күпме көтәсе? Социаль ипотека буенча йөри башлаган мәлем ул минем 9 ел элек иде. Социаль ипотека программасында катнашучылар быел фатир алырмы? Тәлгат Абдуллиннан Фәйрүзә Мәҗитова сорады. Алынмаған машина өчен кредит таләп итәләр. Банк потребовал оплаты кредита, то есть начались угрозы. Татфонд банктан зыян күрүчеләр белән Нияз Рахман аралашты. Ялтыравыклы боз астында ниләр күрергә була? На синем щите изображен меч, пронзающий венок из роз. Петербург фарфоры күргәзмәсендә Гөлназ Сайфетдинова булып кайтты. Абу-Дабида узучы WorldSkills чемпионатының бірінші нәтижелерді белгілі Junior Skills ярышларында біздің команда 2-ші орынны алған. Абу-Дабида ішші хөнәрләр буенча дүния чемпионаты финиш сызығына якынлаша. Иртәгә чемпионат әлемен исә Россиягә тапшырачаклар. 2 елдан WorldSkillsны үзебездә ничек тагында яхшырак итеп үткәрергә. Татарстан делегациясе Гарәп әмирлегенә барып тәҗрибә дә туплый. Бүген президент Рөстәм Миннеханов волонтерлар белән аралашып конкурс павильоннары белән дә танышты. Казанда исә 2019 елда хөнәрләр олимпиадасын оештырганда нинди киңәшләрне истә тотачаклар тулыра Гүзәл Алимова. 7 кат үлчәп, 1 кат кисәргә туры килә, ялгышырга ярамый. Татарстан егете беседка ясый. Бирем җиңелләрдән түгел. Ул беседканы без 22 сәгатьтә җыеп чыгарга тиеш. Баштаның сызымын эшлибез, аннары шул сызымнар буенча детальләргә размерларын төшерәбез һәм җыябыз. Чемпионатта 1200 катнашучы, 1000 эксперт, 76 илдән килгәннәр, 50-дән артык компетенция. Татарстанлылар 8 осталыкларын реаль шартларда күрсәттеләр. Төзүчеләр чын төзелеш станоклары янында, пешекчеләр ресторан кухнясында. Барсына да җанатарлар көч биреп тора. В 6 утра встаешь, сразу на площадку. График бик тыгыз булды, 6-да тора идек. Кичкә кадәр эшлисең, аннары әле 2нче көнгә әзерләнергә кирәк. Бүген ярыш мәйданнарын Татарстан президенты да карап чыкты. Һәр нәрсәне фотога төшерә. Сүрәтләр Инстаграмдагы битендә дә урын ала бара. Рөстәм Миннеханов волонтерларның да хәл-әхвален белеште. WorldSkills 2 елдан бездә узачак, шуңа Татарстан делегациясе киңәшләргә дә колак сала. Башкалар хаталарында иренәләр. Смотрим те особенности, которые надо учесть. Вот, по высоте временных сооружений у нас пока было запланировано несколько ниже, мы учтем. Ну и многие детали, которые сегодня мы здесь увидели, они будут полезны. Бу хакта Татарстан президенты Дауд Аль-Шизави белән очрашкачта фикер алыша. Абу-Дабидагы чемпионатны ул җитәкләгән компанияда оештырган. Ике як хезмәттәшлекне арттыру өлкәсендә әңгәмә кырдылар. Алар мәгәен 2019да WorldSkillsны Казанда да үткәрергә булышыр. Барсында күрсәттеләр һәм аңлаттылар. Сездәге күргәзмәләр үзәге искиткеч һәм югары профессиональ команда эшли. Бу сүзләрне инде Рөстәм Миннеханов Берләшкән Гарәп әмирлеге халыкара хезмәттәшлек дәүләт министры белән очрашка җиткерде. Россия ислам дәүләтләре белән дустана мөнәсәбәтләрне ныгытырга тели. Татарстан бу өлкәдә күпер ролен башкарачак. Инде WorldSkills'ка килгәндә Абу-Дабида Татарстан делегациясе шактый саллы. Инде беренче уңышлар да бар. Безнең команда Junior Skills ярышларында 2нче урынны яулады. Җиңүчеләрне бүләкләү һәм чемпионатны ябу тантанасы биредә иртәгә планлаштырылган. Шунда ук Россия һәм Казан шәһәрләрен тәкъдим итеп видеороликта күрсәтеләчәк. Сәламләү сүзләре җиткерелә һәм безгә WorldSkills әлемен тапшырачаклар. Гүзәл Алимова, Яңа Гасыр каналы. Яшыл Үзәндәге бакчачылык шirkәтендә 200 йорт сүтелергә мөмкин. Андагы халыкка шундый эчтәлектәге хатлар килә башлаган икән. Аларның территорияләре газ үткәргеч янына нормадан якынрак урнашкан булып чыга. 30 ел шушында яшәп тә ял иткән бакчачылар исә аптырашта. Аларны кем яклар соң? Тулырак Айза Шаймарданов.
30 лет мы здесь живем, никаких проблем не было. Насрулла абзыйның кирпич йорты мунчасы сүтелергә тиеш. Күптән түгел аңа Газпромнан шундый хат килеп төшкән. Анда аның территориясе газ үткәргеч янына нормадан якынрак урнашкан диелгән. Мы когда участок получали, Без участокны сатып алганда җирне бүләргә дә төзелеш алып барырга да рөхсәт иттеләр. 30 ел тыныч кына яшәдек, көтмәгәндә кемгә нәрсә кирәк булгандыр. Октябрьгә 70 ел бакчачылык ширкәтендә тыныч тормышны газчылар бозды диләр. Дөресрәге, Казан Яшкарала газ үткәргеченең саклау зонасы нормалары үзгәрүдән күрәләр. Охрана зона элек монда 80 метр иде. Менә аны кайчан алмаштырганнар 100 метрга хәлле күтәргәннәр әйтә алмыйм. Бу гына түгел, баксаң 2012 елда бакчачылык ширкәтенең икенче ягында да газ краны үзеле урнаштырыла. Куйдылар, безне беркем предупреждать итмәде, садоводлар белмәде. Охрана зона 300 метрга хәлле арттырдылар. Шунда әлеге октябрьгә 70 ел бакчачылык ширкәте ике яктан да газ үткәргеч белән уратып алынган. Шуңа да менә мондагы йортлар барлыгы 200 объект инде якын киләчәктә бөтенләй сүтелергә тиеш. Бу уңайдан без Газпром Казан оешмасына рәсми мөрәҗәгать юлладык. Җавап әлегә килмәде. 15 көнне менә собрание булды. Администрациядан кешеләр 600 кеше, по-моему, да. Була торган хәл түгел бит инде, булырга тиеш түгел. Кешеләр гомере буе җыелган акчасына дач төзегән, ниткән дигән кебек. Бакчачылар бу уңайдан Россия һәм Татарстан президентлары исеменә хат та язган. Бу инде беренче чирак кына түгел. Казанның Салмичи бистәсендә дә 300 йорт сүтелү куркынычы алдында иде. Асиновада газ үткәргеч якында урнашу сәбәпле 19 йортның язмышы һаман билгеле түгел. Биредә бердән-бер юл газ үткәргечне читкә күчертергә ирешү ди бакчачылар. Яшел Үзәннән Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан торак коммуналь хуҗалыгын кышка әзерләү буенча беренче тугызлыкка кергән. Бүген бу хакта Россия төзелеш министры Михаил Мень уздырган видео киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Исемлектә Татарстаннан тыш Мәскәү, Башкортстан, Алтай, Самар өлкәсе дә бар. Лидер төбәкләр кышка җитәрлек ягулык әзерләгән, җыллык һәм су өчен бурычлары кимегән, техник челтәрләр дә ремонтланган. Фатир чиратын 3 ел көткәннәр, тагын күпме көтәсе дип тә кайгыралар. Бу бюджет өлкәсендә эшләүче 1600 яшь гаилә социаль ипотека программасы буенча фатир чиратына алар 2014 елда ук баскан булган. Программаның шарты буенча килешү төзү белән фатир оту арасы 3 елдан да артмаска тиеш. Аларның килешү вакыты августта чыккан. Аларның борчуын безнең корреспондент Файруза Мәҗитова Талгат Абдуллинга да җиткерде. Безне ишетүче юк. Без 1600 кеше декабрь азагында гына квартирлы булырбыз дигән өмет белән яши алмыйбыз инде бүтән. Соңгы өметләре сүнеп бара. Социаль ипотеканың яңа йортларына башкалар күченгәнне алар читтән генә күзәтеп торырга мәҗбүр. Гәрчә фатир алырга бөтен хокукыбыз бар диләр. Условия договора исполняем, деньги платим. Килешү шартларын үтибез, акча түлибез, рейтинг яхшыбызның. Тик нигәдер безгә фатир бирмиләр. Счетыбызда миллион тирәсе акча ята. Меня Кожелфонд должен обеспечить жильем. Үз борчуларын август айында алар Дәүләт торак фонды башлыгы Тәлгат Абдуллинга күзгә күз карап сөйләгән иде инде. Ул чакта җитәкчелек ел ахырына кадәр фатир була дип белдерде. Моннан соң 2 ай вакыт узган. Ул чактагы 1700 кешенең нибары 65 генә фатир алган. Калганнары көтә. Ел бетәргә 2 ай вакыт калды. Безгә фатирлар җитмәс диләр. Шуңа күрә яңа тапшырылган һәр йорт янына киләләр. Завершаем заселение аварийщиков. Без тузган торак программасы буенча чиратка басучыларны фатир белән тәэмин итеп бетердек. Хәзер чират соципотекага, аның буенча фатир аларга тиешле гаиләләргә дә фатир җитә. Борчылмасыннар. Күрәсең, халык артыгын хафалана. Чөнки 2 ай электә хәзер дә җитәкчелекнең сүзе бер. Ел әле бетмәгән. Салават күпре микрорайонда гыйнварга кадәр 10 йортына кулланышка тапшырырга тиешләр. Фәризә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. 20 октябрьдан ЮХИДИ хезмәткәрләре яңа кагыйдәләр буенча эшли башлый. Инспекторлар машиналарны һәм мотоциклларны тикшерү өчен аларны хәзер махсус постларда гына түгел, юлда да туктаталар. Документларны автомобиль йөртүче әлбәттә тышлыгыннан алып күрсәтергә тиеш. Үз чиратында ЮХИДИ хезмәткәрләренә кешене кимсетүче сүзләр әйтү һәм гамәлләр башкару тыела. Бу исә җенес, яшь, милләт, тел, сәяси һәм дини фикерләргә дә карый. Яңа кагыйдәләр инспекторларга машина йөртүчеләрнең генә түгел, пассажирларның да документларын тикшерү хукукын бирә. Банк инде бөлгөнлектә алынмаган кредит шәүләсе әлегә кадәр әзерлекле. Татарстан хәбәрләре программасына Татфонд банктан зыян күргән Шәһәбетдиновлар гаиләсе мөрәҗәгать итте. Алар узган елның декабрь аенда машина алу өчен әлеге банк белән килешү төзегән иде. Тик билгеле сәбәпләр аркасында соңыннан кредиттан да баш тарталар. Машина да алынмыйча кала, тик ай саен акча түлисе үзләрен кәкре каенга терәтелгән кебек хис итүче гаилә белән Нияз Рахман очрашып кайтты.
Они требуют там с пенями в районе 680 тысяч. Узган елның декабрендә Мария ире белән Татфонд банкка кредит алу өчен мөрәҗәгать итә, тик менә хыялдагы машина урынына бурычка баталар. Кредит одобрил, но, к сожалению, перечислить. Кредитны хупладылар, тик менә банкның автосалонга күчерү өчен корреспонденция исәбендә акчасы булмый. Нәтиҗәдә машинасыз калдык. Кредитны теркәү банкта финанс кыенлыкларның иң кискен торган көненә туры килә. Идарә АСВ кулына күчә. Нәтиҗәдә рәсми рәвештә кредит теркәлә һәм күпмедер вакытта агентлык Шаябетдиновлардан алынмаган акчаны кире кайтаруны таләп итә башлый. Автосалон исә безгә акча күчмәде ди. Данная заявка была одобрена. Әлгі ғариза хупланган инде клиент кредит килешүен төзей, тик ни хикмәт акчалар безнең исәп-хисап счетына килмәде. Ул вакытта алынырга тиешле кредит 540 мең сум булса, бүген пени белән аның күләме 680 мең сумга җиткән. Гаилә судка бара, тик Вахитов суды кертемнәрен иминиятләштерү агентлыгы ягына баса. Это видно и в арбитражном суде, общая юрисдикция. Бу арбитраж судта һәм гомум юрисдикциядә күренә. Акчалар инде ноябрь азагында ук банкның корреспонденция исәбендә булмый. Димәк, алар бары тик кәгазьдә генә, ә чынлыкта аларның безгә акча күчергәнме, юкмы икәнлеге билгесез булып чыга. Татфонд банк тарафыннан кредит алып зыян күрүчеләр арасында бер Шаябетдиновлар гаиләсе генә түгел, тикшерә башлагач башкалар булганы да ачыкланды. Аларның да шундый ук хәл: кредит бирелгән, тик менә машиналары гына юк. Шаябетдиновларның бөтен өмете Татарстан югары судында зыян күрүчеләрнең сорауларын без агентлыкка юлладык, тик монда инде икенче атна җавап бирмиләр. Нияз Рахман, Рәбзел Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда Хизбут Тахрир оешмасының 8 әгъзасы кулга алынды. Ул Россиядә тыелган оешма Федераль иминле хезмәте, Эчке эшләр министрлыгы һәм Росгвардия белән берлектә Әлмәттә фатирларда тикшерү уздыра. 12 октябрьдә террористик оешма эшен оештыру һәм әлеге оешмада катнашу маддәсе буенча Әлмәттә яшәүче 7 кеше һәм Лениногорск районы кешесенә карата җинаять эше кузгатыла. Тикшерү вакытында тыелган әдәбият оешмага яңа әгъзаларны җәлеп итү эше буенча хисап кәгазьләре табыла. Республика мөселманнары арасында конституциягә каршы килгән эш алып баруны дәлилләгән материаллар да алынды. Бүген Казанның Вахит районы суды 7-сен 12 декабрьгә кадәр сак астына алу турында карар да чыгарды. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, солдагы минутларда. Гендерлык тигезлеге хакындагы закон проектын эшләп бетергән җыйналар. Хатын кызларны кем бюджеттен ирләр аларның бит 90% ирләр кабулгасына җырлар инде. Яңа канун хатын кызларга карьера үсешендә нинди мөмкинлекләр ачарга тиеш? Гүзәл Әлимова белеште. Ялтыравыклы боз астында ниләр күрергә була? На синем щите изображен меч, пронзающий венок из роз. Петербург фарфоры күргәзмәсендә Гөлназ Сейфетдинова булып кайтты. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның Страсбургка эшлекле сәфәре дәвам итә. Парламент башлыгы Европа Советының җирле һәм төбәк хөкүмәте конгрессының 33-нче сессиясендә катнаша. Фәрит Мөхәммәтшин хезмәттәшләрен Татарстан тәҗрибәсе белән дә таныштыра. Республиканың халыкара элемтәләрен үстерү тәҗрибәсе чит ил дипломатларында зур кызыксыну уята. Алар Татарстан белән танышырга кирәк дип саный. Хәзер бик тә гадәти булмаган тема хакында хатын-кызлар ир-атлар белән тигез хукуклы булырга тели. Бигрәк тә карьера үсешендә Дәүләт Думасында җинесләр тигезлеге хакында закон проектын эшләп бетергән җыйналар. Анда гүзәл затларга өстенлекләр каралган, аларга җитәкче түрә урыннарына күтәрелү җиңеләергә дә мөмкин. Татарстанда бу канун проектына карата мөнәсәбәт нинди булуын исә Гүзәл Алимова да белеште. Гендерлык тигезлеге хакындагы закон проектын тәкъдим иткәндә берничә яңалык көтелә. Карьера баскычыннан күтәрелгәндә өстенлек хатын-кызларга бирелергә тиеш. Дәүләт органнарында җитәкче вазифаларда эшләүче хатын-кызларга квота булдырырга, кыскартулар вакытында иң беренче чиратта ир-атларны кыскартырга. Закон проекты 2003 елда ук тәкъдим ителгән була. Күптән түгел кабат күтәрделәр. Авторлары Дума депутатлары Оксана Пушкина һәм Ирина Ратнина. Ана хукуклары белем бирү өлкәсендә алга китеш булса да, Россиядә эшләүче хатын-кызлар тиешле дәрәҗәдә якланмый. Хезмәт хакы аермасы, гүзәл затларны эшкә алганда дискриминация барысы да бар. Хәзер Татарстан хөкүмәтендә 3 дистәдән артык җитәкче постның бары тик 5-се генә гүзәл затлар. Дәүләт статистика комитеты мәгълүматларын анализласаң, хәл башкача. Республиканың дәүләт органнарында 16 меңгә якын кеше эшли, аның 11 мең ярымы хатын-кызлар. Закон чыгару органнарында да өстенлек хатын-кызларда яртысыннан артыгы, башкарма хакимияттә 65%, суд һәм прокуратурада да ирләр 22% гына. Работа судьи по большому счету. Судья минемчә ул күбрәк ир-ат эше, шактый авыр эш, стрессларга каршы тора алырга да кирәк. Хатын-кыз бит ул эмоцияләргә дә бирелә төшә. Шулай да безнең эштәле гүзәл затлар күбрәк. Bütün üstünlük oldular, koyağına koramı hatan kız.
Президентлер belki ezerek ostarak bulurga tiyişlerdir. Bizim Ministerstvo Finans'ta köbürek hатын-kızlar. Finans министрлыгын хатын-кызлар болса, урман хуҗалыгында алар азрак 30% тирәсе. Урман кисү, урман әзерләү эшләрендә хатын-кызларга эшләргә ярамый. Һәм менә янгыннарны сүндерергә без хатын-кызларны анда эшкә җибәрә алмыйбыз. Бу мәсьәләгә республика халкының фикере каршылыклы. Ирләрне өстенрәк күрәләр. Эшкә алганда. Эшкә алганда да. Олай сизелмей ул. Андый хәлләр бар дип әйтә алмыймын. 8 лет я в парламенте. Мин парламентта инде 8 ел гендерлык тигезсезлеген бер дә сизгәнем юк. Хатын-кыз булуым миңа карьера үсешендә комачауламый. Кычытмаган урынны кашу Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рафил Нагманов бу проектка шундыйрак бәя бирә. Хатын-кызларны кем обижатсен ирләр аларның бит 90% ирләр каблугасына җырлар инде. Илгә гендерлык тигезлеге хакында закон кирәкме? Экспертлар җавап бирергә тиеш. Ул аннары гына Думада каралачак. Гүзәл Әлимова, Андрей Сантальцев, Яңа Гасыр каналы. Хәзер җитдирәк темалар хакында Россиянең мәгариф күзәтчелеге идарәсе Татарстан прокуратурасы белән берлектә республика мәктәпләрен тикшерә башлады. Бу татар телен өйрәтү белән бәйле. Тикшерүләр 27 октябрьдә төгәлләнәчәк. Бу мәгълүматны исә бүген Фән һәм мәгариф министрлыгының матбугат хезмәтендә расладылар. Татарстан суд медэкспертлары яңача тикшерә башлаган. Хәзер бездә даруларны матдәләргә аералар, биологик актив кушылмаларны ябыгыр өчен препаратларында өйрәнәләр, ләкин республика белгечләре башка төбәкләр тәҗрибәсе белән дә таныша. Бүген исә Россиянең төрле төбәкләреннән килгән суд медицинасы экспертлары Казанга җыелды. Татарстан тәҗрибәсе башка төбәк белгечләренә нәрсәсе белән кызыклы соң? Динә Хәсәметдинова белеште. Здесь находится колонка, потом будет двигаться, самое главное, это у нас детектор. Бу 70 миллион сумга яңа сатып алынган экспертиза ясаучы җайланма үзенчәлеге матдәләрне аеруда сизгер булуында. Кешедән алынган биологик материалда ниләр барлыгын 1 сәгать эчендә күрсәтә. Тегегә исә бу даруның сыйфатын ачыклый. Соңгы тикшерү биологик актив кушылмалар, ябыгыр өчен препаратларга карый. Бу әле яңа тәҗрибә. Безгә китерелгән ябыгыр өчен препаратларда табигый түгел, синтетик кушылмалар табылды. Гади генә итеп әйткәндә, бик очсыз эшне йомшарту өчен дару булып чыкты. Димәк, кулланучы акчасын җилгә очыра дигән сүз. Хәзер Татарстан судмед экспертлары дөньяви дәрәҗәдәге тикшерүләр ясый. Кеше газ, агулы матдәләрдән, наркотиклардан зыян күргән икән, бу ачыкланачак. Спортсменнар кулланган витаминнар да монда тикшерелә. Многие наркотические вещества. Организмнан наркотик матдәләр берничә сәгать эчендә юкка чыгарга мөмкин. Ә менә чәчтә алар әле зак саклана. Шуңа күрә без кешеләрнең чәч бөртегеннән дә аны наркотиклар кулланганын белә алабыз. Моннан тыш безнең белгечләр башка шәһәр судмед экспертлары белән дә элемтәдә. Кайбер тикшерүләр гомумән берничә белгеч катнашында башкарыла. Казанга бүген 100дән артык судмед эксперт җыелды. Яңа тикшерү усуллары, җиһазлар турында сөйләшәләр. Хәзерге вакытта населениенең сораулары бар. Нинди дарулар эчәбез, нинди витаминнарны кулланабыз, нинди бат дигән әйберләрне туганнарга алабыз, тәкъдим итәбез. Шуның өчен бөтен булган препаратлар хәзерге вакытта качество дип әйтик юк. Акча туздырып була ул, но качество дигән хәлне барыбер карарга кирәк. Задача, которая Суд медэкспертлар алдында җинаять эшләрен чишүдә ярдәм итү бурычы да тора бит әле. Заманча тикшерү усуллары кеше үлеменең барлык сәбәпләрен ачыкларга булыша. Шуңа күрә бу конференция зур тәҗрибә урыны. Татарстан белгечләренә бүген Белоруссия тикшерү усуллары кызык. Конференциядә өйрәнгәннән соң аларны бездә дә куллана башларга мөмкиннәр. Динә Хәсәметдинова, Рамзил Гарипов, Андрей Сантальцев, Яңа Гасыр каналы. Социаль челтәрләрдә кабат ялган хәбәрләр тарала башлады. Кичә Вимбилдан компаниясенең Башкортстанда җитештерелгән сөт ризыкларында тилешә табылган дигән мәгълүматның тапшыруыбызда дөреслеккә туры килмәвен әйткән идек. Бүген исә чираттагысы социаль челтәрдә кайбер медицина препаратларының сыйфатсыз һәм ялган булуын раслаучы видео барлыкка килде. Анда капсула препаратны ачалар, ә эчендә исә бер нәрсә дә юк. Соңрак шул ук препаратның эчендә гель булуын күрсәткән видео урнаштыралар. Кайсы мәгълүмат өчен барлыкка туры килә, соң сорауга җавапны Россия сәламәтлек күзәтчелегенең Татарстандагы идарәсе хезмәткәрләре бирде. Согласно инструкции, утвержденной по медицинскому применению. Даруны куллану тәртибе буенча препарат эчендә майлы паста сыман масса булырга тиеш. Капсулны ачып карагач һәм аңа баскач моны күреп була. Халыкка борчылырга кирәкми, препарат сыйфатлы. Ялтыравыклы боз астында ниләр күрергә була? Казан Эрмитаж үзәгендә Петербург фарфоры күргәзмәсен ачтылар. Эшләмәләр арасында император Николай II-ның вазасы да бар. Үзенчәлекле материалдан булган экспонатларны башкалага алып килү үзе дә зур хезмәт. Аларны исә Гөлнар Сайфетдинова беренчеләрдән булып күрде.
Башкалага зур саклык белән алып киленгән күргәзмәне тантаналы төстә ачалар. Күләмле экспозиция ул тарихка сәяхәт. Россиядәге беренче император фарфор заводының эшләнмәләре бүгенгә кадәр илнең горурлыгы һәм казанышы санала. Бек зур рахмат. Огромное спасибо за то уважение, за то, что вы нам поверили, и все идет как нужно, достойно. Вы несете свет нашей умы. Бу чара Казан Кремле музей тыюлыгы директоры Зилә Вәлиевна дуслык ордены белән бүләкләү турында указга кул куелу белән дә туры килде. Казанда Россиядә беренче булып Эрмитаж үзәге ачылуда аның казанышы булуына сызыклыйлар һәм бүген ул чираттагы үзенчәлекле күргәзмәне кабул итә. Фарфор ул төрле риваятлар белән уратып алынган материал. Бу күргәзмәне әзерләүдә зур хезмәт нәтиҗәсе. Экспонатларны җыю, туплау, алып килү процессы үзе дә кызыклы. Атна дәвамында савытларга төреп тутыралар, махсус машиналарда саклык белән алып киләләр. Петербург фарфорын Казанга беренче тапкыр алып киләләр. Бу матур бизәлгән савыт сабагына түгел, үзенчәлекле материал. Күргәзмәгә куелган 500ләп эшләнмәдә Петербург рухында тоерга, тарихны да күзәтергә, император өстәленә генә куелган савыт сабагын да күрергә мөмкин. На синем щите изображен меч, пронзающий венок из роз. Эшләнмәдәге һәрбер бизәкнең аерым мәгънәсе император фарфор заводының музей җитәкчесе Анна Иванова алар белән үзе таныштыра. Мәсәлән, без алып килгән ике сервис 18 һәм 19 гасырларда өстәл бизәү үрнәген чагылдыра һәм аерманы да күрсәтә. 18 гасырда бәйрәм сервислары зур предметлардан торса, 19 гасырда бу модадан чыга. Алар савыт буларак та өстәл бизәге булып та кулланыла. Эрмитаж үзәгендә фарфор күргәзмәсе май аена кадәр эшләячәк. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Җирне тиздән ак келәм каплаячак 3 көннән республикада беренче кар яварга да мөмкин. Бу хакта Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәгендә хәбәр иттеләр. Киләсе атнада -5-кә кадәр салкын булуы да ихтимал. Ләкин аңа кадәр халыкны туман һәм яңгырлар санаячак. Бүген төнлә һава температурасы +1-гә кадәр төшәчәк, ә иртәгә исә көндез температура +7-8 булачак. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Рәхмәт Фәнис, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Безнең узган уенда хоккейчыларыбыз җиңү белән шатландыра алмады. Аның каравы көрәш һәм фехтовайда Татарстан спортчылары алтын медальләргә ия булды. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Мәскәү өлкәсендә фехтование буенча Россия беренчелеге ахырына якынлашты. Моңа кадәр әлеге төр ярышларда аерым төр буенча гына җиңүчеләрне ачыклыйлар иде. Ә бу юлы командалар арасында да иң көчлеләр билгеле. Безнең спортчылар тарихта беренче тапкыр командалы төрдә җиңүләрен бәйрәм итте. Көрәштә дә безнең яшьләр призлы урыннарда. Ульяновск шәһәрендә СССРның спорт стасы танылган көрәшче Рәшит Алтынбаев истәлегенә багышлап көрәш буенча балалар арасында төбәкара турнир узды. Ул 30 елдан артык балалар спорт мәктәбендә директор булып эшләгән. Бу ачык турнирга быел Татарстаннан, Мордовиядан, Чувашиядан көрәшчеләр килгән иде. Командалар арасында беренче урынны Ульян өлкәсе, икенче һәм өченче урыннарны Татарстан белән Чувашия командалары белеште. Нефтехимик хоккейчылары 2-5 күрсәткече белән Санкт-Петербург ТАСКа командасына оттырды. Ә Акбарслар Финляндиядә уңышка ирешә алмады. Җиңү яулаучы составны алыштырмыйлар дигән спорт кагыйдәсенә тугры калып, Акбарсларның тренерлар штабы бу ел исемлеккә үзгәрешләр кертмәгән. Әлеге уенда беренче голны боз хуҗалары юллады. Кунаклар бу вакытта азчылыкта иде. Узак та үтми күрсәткеч Финляндия командасы файдасына 2-0 булып үзгәрде. Шулай да Акбарслар составыннан Ержисекович 1 гол кертә. Уенга җиңү ноктасын хуҗалар куя. Нәтиҗә Финляндия командасы файдасына 3-1. 20 октябрьдә Акбарс Казанда тракторны кабул итәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә һава шарлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзан бәягә төрле корпуслы җиһаз сезнең үлчәмнәр буенча. ДМ бел паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Хәзер инде һава торышына күчик. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көньяк-көнчыгышта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Төнлә 7, көндез 10 градус җылы. Республикабызда явым-төшемнәр кими, бераз җылыта. Төнге температура белән көндезге температура тигезләшә. Төньяк-көнчыгышта да төнлә 9, көндез 8 градус җылы.
Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскийда болытлы һава, көньяктан уртача тизлектә җил. Киләсе атнадан шактый суыта урыны белән кар явачак. Эртәгә төньяк көнбатыш, Орча, Кукмара, Балтачны да яңгыр болыты урап үтми. Температура төнлә 9, көндез 8 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә аз болытлы һәм явым-төшемнәрсез һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр көтелми. Температурага килгәндә төнлә 8, көндез 9 градус нөлдән өстә. Октябрь уртасына кердек, бу чорны күңел төшенкелегенә бирелә торган вакыт диләр. Әмма бер дә төшенкелеккә бирелмик. Иртәләрегезне елмаеп башлагыз. Яхшы кәеф бит елмаюдан башлана. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республика стоматология поликлиникасы төбәк ташламасына ия булучыларны ясалма теш куйдырырга чакыра. Хезмәт күрсәтү бушлай. Казан шәһәре Бутиров урамы 16-нчы йорт. Телефон 236 42 97. Высокий доход ближе, чем кажется. Кредитный потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только в октябре при оформлении сбережений по программе «Накопительная» предоставляем пайщикам сертификат на покупку бытовой техники. Все подробности по телефону 239 17 36. Город Казань, улица Чистопольская, 55. Һава торышының иганчысы «Семейная копилка» кредит кулланучы кооперативы. Вакыт бара керемегез арта. Казан шәһәре Чистай урамы 55-нче йорт. Киләсе тәүлектә баш калабыз Казанда болытлы һава торышы көтелә. Төнлә 8-дән 10 градуска кадәр җылы, көндез +9 градус. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 73%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханәсе Татарстанда әйдәп баручы дәвалану урыны. Ул республикабызның чигендә һәм Россиядә бик танылган. Ел саен монда 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле дәвалаучылар һәм кунакчыл персонал сезгә сәламәтлегезне ныгытырга булышырлар. Хотите почувствовать тепло? Хотите почувствовать заботу? Целебный, комфортный, уютный санаторий международного уровня. Пора в Бакирово.